Хәерле көн, хөрмәтле авылдашлар, райондашлар, Салавыч авыл җирлеге халкы. Сабан туебызны якын итеп, туган якларны сагынып кайткан кадерле кунаклар. Менә бүгеннән башлап республикабызда шушындый күркәм бәйрәмнәребез башланып китте. Сабан туйлар инде ул барлык милләт вәкилләре эчендәге иң көтеп алган бәйрәм, аеруча инде татар халкы өчен. Бу безгә бик ерак бабаларыбыздан олы бүләк. Бу бәйрәмне саклап калу, гореф-гадәтләребезне югалтмыйча, аны елдан-ел баетып, яңа төсмерләр биреп, яңа уеннар кереп, кертеп, шул ук вакытта аның элеккеге традицияләрен саклап, элеккеге гореф-гадәтләрен, элеккеге уеннарны саклап, буыннан буынга тапшыру безнең барыбызның да Олы бурыч дип әйтер идем мин. Киләчәктә дә шушындый матур мизгелләрдә очрашырга насыйп булсын. Гомумән, Сабан туе матур итеп бәйрәм итәрлек районыбызның да, шул вакытта Салавыч җирлегенең халкының да тулы мөмкинчелеге бар дип әйтәсем килә. Инде районыбызга килгәндә, Республикабызда бара торган программалар нигезендә, без аны президент программалары дип атыйбыз. Шушы программалар нигезендә бик күп авыл җирлеге өчен, авыл халкы өчен бик күп эшләр башкарыла. Шул ук вакытта инде Салавыч җирлегендә дә ул сезнең күз алдыгызда. Аларны салып китсәң бик күп. Шушы ук фельдшер-акушерлык пунктлар төзү булмасын, юллар төзү программасы булмасын, мәктәп, ясле бакчалар, э, ясле бакчалар ремонты булмасын һәм төзелеше булмасын, парклар һәм скверлар төзү программасы булмасын, шулай ук авыл хуҗалыгына кагылган безнең ярдәм чаралары бик күп төрле. Район халкы белән берлектә гомер-гомергә соңгы бер 50 елда дип әйтик инде Салавыч җирлегедәге гел уңай яктан гына үзен күрсәтеп килә һәрвакыт. Бу җирлек халкы Салавыч авыл җирлегенә инде безнең Биктәшләр дә, Яңа Салавычлар дигәннәр дә.